Коронавирус инфекциясы таралу куркынычын кимету максатыннан игълан ителгән үз изоляция хәзер урманчылар эшенә дә үзгәрешләр кертте. Башка елларда агач утыртуда мәктәп, технологик техникум, кадет интернат мәктәбе укучылары ярдәм итсә, хәзер Актаныш урманчылары эшне үз көчләре белән башкара. Быел 32 гектар ярым мәйданда 86700 нарат, 17200 чыршы, 21600 кайын, 17600 карагай агачлары утыртылачак. Тулырак киләсе язмада. Иң сыйфатлы кайын агачлары Актаныш урмандарында үсә, ди урманчылар. Шуңа күрә агач базарында кайыннарга ихтыяҗ зур. Яңа киселгән агачлар Алабуга агач эшкәртү заводына озатыла. Урманны 100 метрлы полоса белән кисәләр. Дилән кына яңартканнан соң яңа яшь агачлар утыртыла. Бугада хуҗалыгы, бугада ул совет җирлеге үзенең ихатасында бик мотор итеп утыртып, чыршылар утырттылар. Эпидемия дип, коронавирус дип бернәрсәдә тукталып тормый, хәрәкәт бара дөньяда. Бит инде безнең истемнәр үзебезне караган бар инде, безнең сыйлы музей менә безнең личествода инде безнең 36 елдан килгән распоряжениеләр бар, шушы кайчанда вакыт булганда карап утырабыз. Даже менә сугыш вакытында да, бик ватан сугыш вакытында 41 елларында агач утырту эшеннән тукталмаганнар. Урманчылар кар әрбәткәнче инде урманның киләчәген кайгырта башлый. Югары Богады авылындагы питомникта үстерелгән үсентеләрне үзләре ясаган суыткычка саклауга куйганнар. Нарат орлыгыннан үсенте ясау өчен 3 ел вакыт кирәк. Орлыкны җыйгач илиләр. Табигый шартларда шытын бирсен өчен кыш көне махсус мәйданга чәчәләр. Иске Байсар урманына утыртыла торган яшь наратлар 2 ел түтәлдә үстерелгән. Утырту белән генә эш бетми. Җәйдән көзгә кадәр үсентеләр үскән буразаларның шүпләрен утыйлар, туфрагын йомшартып торалар. Икенче язда тамыр җибәрә алмаганнар урынына яңаларын утырталар. Минем 3 рабочим бар, и бер тракторист. Шулар белән бүгенге көндә урманчылыкны үстерүдә хезмәт куеп эшләп ятабыз. Питомникта язга утыртыласы үсентеләр инде алынып бетте. Алып менә кар күчеләренә салынды. Менә шул кар күчләреннән кирәкчәнен алып барабыз. Әле чәчүгә питомник участогы әзер түгел, җир утырмаган. Безнең орлыклар кайткан, җитәрлек орлык карга күмелеп куелган. Җир участогында әзер булу белән дә без аны җирне эшкәртеп чәчүне карыйбыз. Урман хуҗалыгы министрлыгы ТСРның 100 еллыгы, Бейек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан акцияләр игълан иткән иде. Инфекция таралу куркынычы булу сәбәпле быел урман көне булмаячак. Һәр җирле күп кешеләр белән эмә үткәрмичә генә агач утыртуны оештырган. Актаныш урманчылыгы тиешле күләмдәге үсентеләр белән тәэмин иткән. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.